إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Elhamdülillah, Rabbim bizni ufuktan quyosh ko'tarila turgan eng xayrli kunda, izgi jum'a kunida o'z yurtına qo'noqqa jidi. Ya Rabbim, Sen ғаламларны бар итүче, Sen bizlarni шушы җиргә урнаштырып, җирне күкне безгә хезмәткә тапшыручы. Син генә безләрне ризыкландырасың. Иртәләрен безнең өчен якты таңнарны аттырасың. Безгә хәерле имин акшамнар насыйп итәсең. Синең әмреңнән башка агачның яфрагы да төшмәс. Җир һәм күктә һичбер мәхлук кичкенә генә бер күзәнәк тә үз урыныннан күчә алмас. Син генә безләрнең дугаларыбызны кабул итәсең. Син безләрнең моңзарларыбызны ишетәсең. Син ялваруларыбызны кабул итәсең. Син генә авырлыктан соң җиңеллек бирәсең. Күңел эшләрендә утырган хәсрәтләрне сөенечләр белән алыштырасың. Я Раббым, Синнән башка гыйбадәткә лайык булган һичбер зат юк дип шаһадат китерәбез. Синең хидаятыңа, Синең рәхмәтеңә, шафкатеңә өметләнәбез. Я Раббым, Синең кешелеккә булган ахыр мөрәҗәгатең, бөек Коръәнеңне безгә ирештерүче, үзенең бөтен тормышы, әхлагы белән безнең өчен иң күркәм үрнәк булучы, сөекле пәйгамбәребезне, Синең илчеңне кабул иттек. Аны үзебезнең остазыбыз, юлбашчыбыз итеп сайладык. Кыямәттә бәндәләреңнең фақат берсенә генә насыйп булачак Мақамул Махмуд дигән изге урынны сөекле пәйгамбәребезгә насыйп итсәң иде. Пәйгамбәребезгә, аның сахабаларына, аның газиз гаиләсенә һәм аның юлын дәвам итүче, сөннәт өчен көрәшүче зур галимнәребезгә, Я Раббым, Синең сәламең һәм салаватларың ирешсә иде. Аллаһ Тәгалә әйтте: Я айюхаллазина аману амину биллахи ва расулихи вал китабиллази наззала аля расулихи вал китабиллази анзала мин қабл. Ниса сүрәсенең 136 аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: Эй иман китергән бәндәләр, иман китерегез Аллаһыга, аның илчесенә ингән бөек китапка һәм аңа кадәр ингән китапларга диде. Аллаһының илчесе ахыр заман алдыннан бөтен халыкларга, бөтен милләтләргә, бөтен дәүләтләргә Аллаһының рәхмәте булып килде. Аллаһ Тәгалә әйтә: Я кул Я айюхан нас, инни расулуллахи илейкум джамиан. Әйтте, пәйгамбәребезгә әмер кылып әйтте Аллаһ. Кешеләргә әйтте: Эй кешеләр, инни расулуллахи илейкум джамиан. Мин сезнең бөтенегез өчен дә, бөтен милләтләр, бөтен халыклар, бөтен заманалар өчен килгән Аллаһының илчесе диде. Әйе җәмәгать, Пәйгамбәребезгә кадәр җир өстенә килгән, Аллаһ диненә өндәгән пәйгамбәрләр һәрберсе килде үз халкы өчен, үз шәһәре, үз җире өчен, үз вакыты өчен. Алар китте, аларның пәйгамбәрлеге бетте. Ләкин шуңа күрә бер вакытта, бер мизгелдә җир өстендә әллә ничә пәйгамбәр яшәде. Кай вакыт ул пәйгамбәрләр бер-берсе турында ишетмәде дә, белмәде дә. Әмма сөекле пәйгамбәребез килгәч, бөтен халыклар, бөтен милләтләр аңа иярергә, аңа иман китерергә тиеш булдылар. Җир өстендә яшәгән
Кайсы гына бәндә булмасын, ул гарәпме, ул урысмы, татармы, Кытаймы, инглизме, немец, алманмы, әгәр дә ул кешеләр пәйгамбәргә иман китерсәләр, Аллаһыга гыйбадәт кылсалар, һәрберсе мөселман була. Ва һәрберсенә җәннәткә керү юлы ачыла. Һәм бу юл ул теге милләттән яки бу милләттән булган өчен түгел, ахыр пәйгамбәргә ияргәне, аңа иман китергәне өчен. Пәйгамбәребезгә иман китергән. Әлбәттә, иң элек аны яратырга тиеш. Иманыбызның нигезендә мәхәббәт ята. Аллаһыны яратмаган ул мөмин була алмый. Пәйгамбәрне яратмаган пәйгамбәргә дә иман китерә алмый. Мәхәббәтнең камиллеге белән кешенең иманы камилләшә. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламны үзенең гаиләсеннән, кычаклап яратып үстергән баласыннан, атасыннан, анасыннан да күбрәк ярата алмаган мөселман була алмый. Шуңа күрә пәйгамбәргә булган иманның нигезе, без аны яратырга тиеш. Бүтән якыннарыбыздан, туганнарыбыздан, дусларыбыздан күбрәк. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Ла ю'мину ахадукум хатта акуна хабба илейхи мин ахлихи ва малихи ван наси аҗмагин. Берегез дә иман китерә алмассыз диде. Шын мөмин булмассыз диде. Әгәр дә мине, ягъни пәйгамбер Аллаһның илчесен үзенә карый, гаиләсе индәге яраткан хатыны иренә карый, әтисе әнисенә карый, җыган малы байлыгына карый, утырып йөргән машинасына, төзегән йортына, акчаларына карый, һәм бүтән кешеләргә карый, мине күбрәк яратмыйча, берегез дә чын мөмин була алмассыз диде. Һәм әлбәттә җәмәгать пәйгамбәребезгә үзенең мәхәббәтен игълан иткән. Әлбәттә ул гомере буена шушы мәхәббәткә тугры калырга тиеш. Ә Аллаһ һәр мәхәббәтне сыный. Никах алдыннан егет белән кыз да ятибә люблю дип күп әйтәләр. Ләкин ни өчендер бер елдан соң сугышып, талашып, дошманлашып, бер-берсен каргашып, тизрәк аерылышалар һәм аерылышканга шатланалар. Ни өчен? Бу мәхәббәт түгел. Каядыр гашыйк булганнар, каядыр күңелләре яткан кебек, ләкин мәхәббәт бит ул, җәмәгать, ул еллар буе сынала. Ир белән хатын да чын бер-берсен ярата дип әйтә аласың, әгәр дә алар бергәләп утны суны үтсәләр, бергәләп авырлыкларны кичерсәләр, бергәләп шатланып, үзенең нәфисенә карый, үзенең хәләл җефетенә өстенлек биреп, менә шулай мәхәббәт сынала. Шуның кебек, әгәр дә без хатыныбызга, иребезгә карый, балабызга карый, Аллаһның илчесен ныграк яратырга тиеш икән, бу мәхәббәттә сынала. Аллаһ аны имтихан кыла. Мәхәббәтенә тугры булган мөмин ул илчесенең, пәйгамбәребезнең әмерләренә буйсынып, үз әдәбен аның әдәбе белән, үз холкын аның әхлагына карап төзи, бина кыла. Бөек мәхәббәтнең үрнәге булган сахабаларга субханалла игътибар бирик. Әгәр дә сахабалар пәйгамбәребезне яраткан кебек шушы мәхәббәтнең бер өлеше генә бездә булса да, нишен сахабалар иң яхшы, иң хәерле булдылар. Алар кебек без беребез дә пәйгамбәребезне ярата алмыйбыз. Җихад биткәннән соң, сугыш биткәннән соң, әгәр дә бер анага синең улың үлде, синең ирең үлде дип зур кайгы җиткерсәләр, һәм шул ук вакытта Аллаһның илчесе үлде дигән сүзне әйтсәләр, ул ирен дә, улын да оныта иде. Чөнки пәйгамбәрнең үлемен ишетү, ул иреннән яки улы ва баласы үлүне ишетүгә карый күпкә авыррак иде. Шуңа күрә алар яраткан кебек, сахабалар, сахабияләр пәйгамбәребезне сөйгән кебек, әлбәттә безгә шул мәхәббәтнең Аллаһ өлешен бирсә иде. Һәм алар пәйгамбәребезгә итагать кылдылар.
Алар аның сүннәт нурын күтәреп, җир буйлап тараттылар. Әгәр дә сөйкле пәйгамбәрбез нәрсәгәдер өндәсә, шундук алар шушы насихатны үз тормышларына кертә иделәр. Әгәр дә сөйкле пәйгамбәрбез нәрсәнедер теләмәсә, сөймәсә, тыйса, шундук улай бердән тыйыла иделәр. Һәм моңа мисаллар күп. Шуларның берсе карагыз, кыйбла мисалы. Беләбез, иң элек Мәккәгә түгел иде кыйбла. Иерусалимга иде. Менә хәзерге шушы Палестина җирлекләрендә кыйбла мөселманнарның кыйбласы шунда булды. Һәм безнең өммәтебез дә сахабалар башта намазны Мәккәгә карап түгел, Кудска карап, Иерусалимга карап укыдылар. Пәйгамбәрбез дә шулай эшләде. Ләкин көннәрдән бер көнне Коръәннән аят инде. Һәм Мәккәгә юнәлегез диде. Әмма интернет юк. Сотовый телефоннар юк. 7-нче гасыр бер шәһәр эчендә дә тиз генә тарала алмый. Әле кемдер һаман аят ингәннән соң да бер мәчеттә, каядыр бер җирдә, мәхәлләдә һаман Иерусалимга карап укыйлар. Шуңа күрә Бухари, Муслим җыентыгында килә. Аллаһ Тәгалә Мәккәне билгеләгәннән соң Мәдинәдә кайбер кешеләргә хәбәр ирешмәде ди. Һәм бер кеше Кубага килеп, анда мөселманнарның Иерусалимга карап намаз укуларын күрде. Җәмәгать баскан бөтенесе Иерусалимга. Шуннан кычкырып җибәрде: "Эй Куба әһелләре! Кыйбла үзгәрде бит. Анда түгел, Мәккәгә карарга кирәк. Ишетмәдегезме?" диде. Беркем дә сорау бирмәде. Нәрсә? Каян алдың? Бөтенесе менә шулай борылдылар да Мәккәгә карап укый башладылар. Итагать. Аллаһка, аның илчесенә итагать булды. Бу Бухари, Муслим җыентыгында килә. Шулай ук хәмер мәсьәләсендә, беләбез, хәмер бер көндә генә тыелмады. Ләкин тыелгач, харам дигән сүзне ишеткәч, хәмер, спиртное, исерткеч эчемлек, харам дигәннән соң ничек мөселманнар бу әмергә буйсындылар? Бухари, Муслимда килә. Анас ибн Малик әйтә, без ди Абу Талханың өенә җыелдык ди. Сахабалар җыелдылар кунакка. Һәм кунак килгәч, хөрмәт йөзеннән өстәлгә шәраб чыгардылар ди. Кемдер хәзер күз алдына китерә, сахабалар да шешә чыгарып куйдылар микән? Харам түгел иде. Сахабалар үттеләр шушы әйберне. Алар шушы харамнардан ерагайдылар. Һәм кунак килгәч, Абу Талханың табынына чыгарып куйдылар шәраб ди, вино ди. Ләкин арадан берәү шушыны күреп әйтте ди: "Сезгә хәмернең харам кылуы турында хәбәр килмәдемени? Аллаһ бу шәрәпләрне бөтенесен харам кылды бит", дип әйтте ди. Шуннан соң и хуҗасы булсынмы, берәр сахабәме әйтсенме? Ярар инде, әле без ишетмәдек, безгә ирешмәде, белмәгәннең башы авыртмый, каян кем әйтте аны сиңа? Хәзер үзем барып сорыйм. Абу Талха нәрсә диде? Әнәсне чакырды да, кил әле, яшь җегет, обслуживать итә. Барды, моны алда чыгарып түк ди. Тормасын, минем өемнән чыксын, китсен бу ди. Минем өемдә хәмер булырга тиеш түгел ди. Әнәс әйтә, мин ди шәрабны алып чыгып киттем, виноны күтәреп чыгып киттем ди, түгергә ди. Һәм мин күрдем ди, өйләрдән кешеләр чыгалар иде ди, Мәдинәдә. Өйдә бөтенесенә хәбәр ирешә, моңа килгән, моңа ирешкән, моңа ирешкән. Кем ишетә? Виноларны җыеп, бурдюкларны җыеп, бөтенесе чыгарып түгә. Һәм мин күрдем ди, кайбер өйләр кырында кичкенә генә күлдәвек, лужайкалар бар иде ди. Яңгыр яуганга түгел, запаслар күп булган. Кеше хәмер эчкән, ләкин Аллаһның әмере килгәч нишләгән? Шундук тыелган. Умар ибн Хаттаб та соңгы аят ингәч, 3нче аят ингәч, харам дигән, урамга чыгып, туктадык дип кычкырып йөри иде. Нәрсәдән туктадык дигәч, хәмер харам булды дип. Шуңа күрә сөенгәннәр бер яктан, чөнки кеше айный, кеше китә бу афаттан, икенче яктан шундук итагать кылганнар. Бу Бухари, Муслимда килә. Шулай ук Имам Бухарида килә алтын мәсьәләсендә. Алтын, беләбез, Аллаһы Тәгалә иң кыйммәтле, иң затлы бизәнгечләрдән алтын бирде. Алтын динар булган, алтын тәңкә. Һәм бизәнү өчен Аллаһ Тәгалә алтынны хатын-кызларга гына хәлал кылды. Золото, как украшение, Аллаһ
категорически запретил всем мужчинам. Мужчинам запрещено носить золото. Аллах Тағала харам қылды мұны. Ләкин сахабалар арасынан байлар бар иде. Алтын шылбырлар, алтын yüzüкләр тағып йөрүчеләр бар иде. Шуларның берсе Абдулла ибн Умар риваят кыла, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ди, күпмедер вакыт алтын yüzük йөртте ди. Чөнки харам түгел иде ди. Әмма ирләргә алтын харам кылынганнан соң Пәйгамбәрбез yüzüген салды ди. Һәм аны күреп берәм-берәм бүтән ирләр yüzüкләрен сала башладылар. Булды, битте. Кимдер 2 ел җомгага йөри, һаман алтын печаткасын салмаган. Һаман әле күренеп китә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер ирне күрде. Һәм син ди җәһәннәмнең кисәген үз кулыңда йөртәсең киләмени дип, шулай yüzüген алып ташлады. Һәм китеп барды. Теге кешегә әйтәләр, ал инде ди, сдавать итерсең, эретерсең, такмассың. Аллаһның илчесе салып ташлаган әйберне аласың юк ди. Җәһәннәм уты итеп күз алдына китә. Шуңа күрә итагать иде. Итагать. Еллар буе сузып йөрмәделәр. Ярар инде, мин аңлыйм инде, 3 ел намаз укыйм инде, но әле һаман бер аракы кибетем эшләп килә. Андай бер булмады. Пәйгамбәрне ярату, пәйгамбәрне зурлау шул дәрәҗәдә иде. Шуңа күрә аның сөннәтенә ярдылар. Хәтта каядыр пәйгамбәрнең сүзе белән кешеләрнең гырыф гадәте, кешеләрдә таралган кайбер кануннар бәрелешсә, шундук пәйгамбәрнең хөкемен үстен күрделәр. Шуларның мисалы Абдулла ибн Умар, шулай Умар ибн Хаттабның улы сөйли. Мин дә сөекле пәйгамбәребезнең шундый сүзен ишеттем. Әгәр берегездән килеп, хатыныгыз мәчеткә барырга рөхсәт сораса, тыймагыз диде. Берегезгә килеп, иренә килеп, мәчеткә барып килим әле, дәрескә, башкасына дип, хатыныгыз мәчеткә рөхсәт сораса, тыймагыз диде. Һәм шул вакыт Билал әйтте ди. Шул вакыт Билал исемне әйтте, "Ә бездә ди хатыннарыбызны җибәрмәү бар ди. Без җибәрмибез ди. Җибәрмибез." Шуннан соң бу сүзне ишеткәч, ягъни аларда гадәт була, хатыннарны җибәрмиләр мәчеткә. Бу сүзне ишеткәч, мин ди Абдулланың йөзендә бу кадар ачу күргәнем юк иде. Пәйгамбәрбез рөхсәт итегез диде, тыймагыз диде. Ә монда кемдер әйтә, "Без тыябыз" ди. Бездә алай түгел ди. Аның ди ачуын, мин ди, аның кадәр ачуланганын ишеткәнем булмады ди. Шуннан соң әйтте ди, "Мин сиңа Аллаһның илчесенең сүзен сөйлим, ә син миңа без тыябыз дип әйтәсеңме" дип әйтте ди. Менә шуңа күрә пәйгамбәрбез әйткән икән, битте калган бүтән кагыйдәләр, бүтән сүзләр юкка чыкты. Бу хадис Бухари, Муслимдә килә. Һәм бүген дә шулай, кызганыч, сөннәтне аңлап бетерә алмау. Пәйгамбәребезнең шушы безгә булган фәрманнарын аңлап бетерә алмау сәбәпле җәмәгать күпме хаталар кылабыз. Кай вакыт менә бит Аллаһның илчесе шушылай өйрәтте, менә бит фикъ китапларында шушылай дип әйтсәң, безнең авылда алай түгел. Яра сездә шулай булар Казанда инде, безнең авылда алай түгел диләр. Менә шуңа күрә бүген дә уландай нәрсәләр бар, кызганыч. Шуңа күрә җәмәгать менә алар пәйгамбәргә иман китерделәр. Алар пәйгамбәрне яраттылар. Аллаһ аларның мәхәббәтләрен сынады һәм алардан разый булды. Шуңа күрә менә шушы сөннәтне безгә калдырган сахабалардан Аллаһ разый булсын. Зур сөннәт галимнәре, имам Абу Ханифа хәзрәтләре булсыннар. Имам Ахмад, имам Шафиғи хәзрәтләре булсыннар. Имам Малики хәзрәтләре булсыннар. Безнең милләтебезгә, җирлегебезгә килеп җиткәч, күпме көрәшкәннәр сөннәт өчен. Шушы Аллаһның дине өчен имам Мәрҗәниләр булсыннар. Баруди хәзрәтләре булсыннар. Булсынмы ул Фахриддин хәзрәт һәм башкалар зур имамнарыбыздан Аллаһ Тәгалә разый булсын. Һәм менә монда сүземнең ахырында шуны да әйтәсем килә. Сөннәт дип җәмәгать, сөннәтне җимерүчеләр дә бар. Соңгы вакытта яшьләребез кызып китү сәбәпле, гыйлем алу җитәрлек дәрәҗәдә гыйлем ала алмау сәбәпле, әле ярты ел элек әле беренче тапкыр Тахарат китабын кулына алды. Бүген шейх булды. Бүген зур галимнәрнең сүзләрен китерә башлады. Һәм зур галимнәрне, сөннәт галимнәрен аяк астына салып таптый башладылар. Улай бер дә бар. Бу афат безнең җәмәгать. Бүген мин сөннәт, мин сәләф дип ул бер фитнә, зур
сектага әйләнә башлады. Ул бар инде ничә еллар бара. Абу Ханифа белмәгәнме? Имам Ахмад белмәгәнме? Юк, менә бу белгән. Кайбер егетләребездән сорау бирсәләр, намаз ничек булырга тиеш? Менә Ханбалидә шулай, сөннәт буенча шулай дип җавап бирәләр. Ханафидә шулай, сөннәт буенча шулай. Элекеге заманнарда бер әби килгән имам янына. Һәм сорау биргән, менә бу ничек дигән, имам җавап бир әле дигән. Теге имам да бераз күрәсен кызурак булгандыр. Ул әйткән, әби сиңа Абу Ханифа ничек җавап бирәсеңме дигән. Абу Ханифа Ханафи буенчамы, әллә сөннәт буенчамы дигән. Ничек бу бит ахмак сорау. Сөннәт буенча әйтимме ничек? Ханафи сөннәт булмаганмы? Абу Ханифа. Әгәр дә сөннәт булмагач, кем сөннәт соң? Әби дә бик акыллы булган. Шуннан соң ул әйткән, сөннәтне Абу Ханифа аңлавынча миңа белү яхшырак, син аңлавынчага карый дигән. Ул аның буенча әйт дигән. Ул сөннәтне яхшырак сиңа карый аңлый дигән. Менә шуңа күрә җәмәгать, мин каядыр хадис ишеттем дә, булды битте, кулга кылыч алып, бөтенесен чабам, бөтенесе бидгатчы фәлән. Бүген булды вакытлар җәмәгать. Ханафи мәзһәбен тутучылар, мәсәлән, бидгатчыга әйләнделәр. Каядыр гарәп илендә, Кавказда Шафигый мәзһәбен тутучылар бидгатчыга әйләнделәр. Ничек инде? Зур мәктәп, ничә мең ел барган мәктәпләр, зур галимнәр шушы сөннәт өчен көрәшәләр. Әгәр дә Абу Ханифа сөннәт булмаса, кем соң сөннәт алайса? Әгәр дә Имам Шафигый сөннәт булмаса, кем соң алайса сөннәттә? Менә шуңа күрә җәмәгать ул фитнәләр дә бар. Аннары соң кайбер җирдә җәмәгать, менә шуның, мәсәлән, бер имам әйтә, син эшләп йөрисеңме соң әле мәчеттә? Юк, мине кудылар ди. Имамлыктан ди. Мәйтәм, ник кудылар сине? Мин камәтне сөннәт буенча әйттем ди төшерергә ди. Ханафи буенча түгел. Беләбез инде, безнең мәзһәбтә 4 мәртәбә Аллаһу акбар дип әйтелә, кайбер мәзһәбтә 2 мәртәбә генә әйтелә, кыскартылып. Мине шуның өчен кудылар, ягъни моны җихад моның сөннәт өчен куганнар бабайлар. Син ахмак мәйтәм. Надан син. Чөнки Абу Ханифа да ул зур күп мөгалимнәр шуны сөннәт итеп кабул иттеләр. Сиңа Аллаһ имамлык бирде, син шушы ахмаклыгың белән куылдың. Аллаһ Тәала кудырткан инде аны. Аның имам булып эшләвенә карый, бәлки кайдыр башкача йөрүе хәерлерәктер. Менә шуңа күрә җәмәгать сөннәт дип сөннәтне җимерергә ярамый. Кай вакыт безнең Бухари диядә мөселманнар Бухаридан курка башладылар. Бер имам әйтә, менә мин кайтып Бухарины сөйли башлаганым, кудылар мәчеттән мине. Син әйтәм, син бит Бухариның кем икәнен сөйләдең. Пәйгамбәр әйтте дип, пәйгамбәрнең кем икәнен сөйләдеңме соң? Сөйлә, 1 ел аларга пәйгамбәр турында. Сөйлә, кем ул имам Бухари? Алар бит белмиләр. Алар өйрәнгәннәр ничә ел намазны шулай укырга, син кайттың да монда сөннәт дип, кылыч дип чыгарып, ой ярамый. Хикмәт кирәк, гыйлем кирәк. Зур галимнәрнең дәрәҗәсен таптарга ярамый. Абу Ханифалар, Имам Ахмадлар, Имам Шафигыйлар күпме хезмәт иткәннәр, нинди зур галимнәр. Син белгән хадисләрне алар 1000 мәртәбә күбрәк белгәннәр. Син белгән аятларны алар миллион тапкыр синнән яхшырак аңлаганнар. Шуңа күрә аларның исемнәре бүген дә калган. Шулай бит. Аларга каршы көрәшүчеләр булды, каялар? Күбесе онытылды, алар һаман бар. Менә бит 5нче мәзһәбтә чыкмаган бит. 6да булмаган. Калган бит шушы 4 дөньяда мәзһәб. Бу Аллаһның хикмәте, бу Аллаһның бәрәкәте. Шуңа күрә безгә дә шушы сөннәтебезне сакларга, сөннәт өчен хикмәт белән көрәшергә Раббым насип итсен. Пәйгамбәребезнең шафагатына ирешеп, җәннәтләрдә аның белән, аның Абу Бәкр белән, Гомәр, Госманнары белән күрешеп яшәргә насип итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.